Хезмәт урынындагы яхшы гадәтләр әлбәттә инде бу хезмәткәрләрнең дуслыгына, үзара ниндидер яхшы мөнәсәбәтләр булдыруга ярдәм итә диләр. Коллектив. Бу бергә каядыр табигатькә чыгу дисеңме, спорт уеннарында катнашу дисеңме. Менә гади генә көзге өмәләр монда, язгы өмәләр, алар да коллективны берләштерә икән. Өмәләр менә элек күңелрәк үтә ул. Коллектив белән җыелып, әйме. Өмәләрен үткәреп, шашлык кыздырып, өмәсеннән соң әйбәтләп табыннар кырып. Хәзер кеше дөнья куа, шаба, бөтенесе рульдә ашуым килмәгәе. Өмәдә бәйрәмдә ясамагач инде ул. Име? Һәр очрашу, хезмәт урында ниндидер бердәмлек кешенең психикасына уңай тәсир итә диләр, һәм эшкә кешенең барасы килеп тора, һәм өйгә дә кайтасы килеп тора. Илнар, Иң мөһиме, менә шушы урында кешегә генә йөкләп калдырырга кирәк түгел икән, үзеңнән башларга кирәк ди. Нигә оештырмыйлар, нигә булай эшләмиләр дип утырырга түгел, ә үзең инициатива күрсәтергә кирәк ди. Хаксыз. Илнар, сиңа җавап язганнар. Нәрсә дип? Теге теннис өстәле кемнең бакчасында дип кычкырып утырган диме әле? Хәерле иртә. Кем бакчасында дип кычкырып утырма, үзеңне дә шунда илтеп куярлар. Аңладыңмы? Эшләргәме? Булган барлы!